Бөтен дөньяда шушындый кагыйдәме, шушындый тәртип мул. Әйтик, билгелиләр вакытны. Әллә Аллаһ Тәгаләнең билгеләгән үз вакыты гына бармы? Менә монда инде шушы Аллаһ Тәгаләнең безгә бирелгән гыйбадәтенә ниндидер дөньяви тәртип кертү, ул дини кануннарга сыешлымы? Асылда Аллаһ Тәгалә билгеләгән тәртип ул духа вакыт. Духа ул кояш чыгып сөнге биеклегенә күтәргәч, бер ярты сагать үткәч, шул вакытта башлана һәм өйлә вакытына хәтлек. Менә шушы вакытта гаит вакыты. Безнең җирлектә менә кояш бит инде бик иртә чыккач, төнге сагать 3тә, мисал өчен инде уңайсыз бөтен кешегә дәген гаиткә барага, безгә динебез рөхсәт итә икән, шушы вакытта укырга, шуңа күрә без инде мәсәлән сагать 7гә дип билгелибез икән, ул инде уңайлы. Кешегә дәген уңайлы, ул инде йокысын туйдырып, сагать 7дә дип билгеләделәр. Бу Аллаһның рәхмәте булсын. Уйлап эшләнелгән фикер. Менә бу инде күбрәк халыкның мәчеткә килүенә сәбәпче була, күбрәк алар вагаз тыңлыйлар, күбрәк намаз укыйлар. Шуңа күрә инде мәчеткә баручы кеше, менә безнең апаларыбыз үзләренең ирләрен, үзләренең балаларын әзерләсеннәр, чөнки гадәттә апалар алар тырышлык күрсәтәләр. Гаиткә барганда инде чиста күлмәкләр киеп, гысөлләр кыйынып, гаит мунчаларын кирип, мунчасы булган кешегә бит инде юынып, пакланып, ин матур күркәм киемнәр киеп барага кирәк. Һәм гаит намазына хәтлек фитр садакасын бирергә киңәш ителә. Кайсы вакыттан башлап гаит биткәнче? Әйе, галимнәр әйтәләр, фитр садакасы инде рөхсәт ителә Рамазан буе бирергә. Менә рөхсәт ителә. Әмма ләкин саваплы вакыты гаит алдыннан 1-2 көн кала. Менә инде чөнки без бит әйттек, фитр садакасының төрле хикмәте бар дип әйттек. Шуның бер хикмәте мохтаҗларны байыту. Менә шул мохтаҗларны байыту, аларга гаит алдына бирсән, яхшырак. Шуңа күрә гаиткә кала 1-2 көн бирсән әйбәт. Я инде Пәйгамбәребезнең сөннәте ул инде гаиткә чыккатта биргән. Менә мохтаҗлар булган, гаиткә барганда инде ризык рәвешендә бирә торган булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам. Шуңа күрә кем менә гаиткә хәтлек биреп өлгерә алмый, гадәттә гаиттә дәген аерым сундыклар була фитр садакасы өчен, ул инде гаит намазы укылганчы фитр садакасын салырга тиеш була. Әгәр дәген менә фитр садакасын белә икән мохтаҗ гаиләне яки туганнары арасында мохтаҗ кешене белә икән, ул инде аларга иртәрәк бирсен, вакытында тапшырырга тырышсын, менә шу фитр садакасын. Ә инде белмәсә, гадәттә менә шанычлы урынга ул мәчеткә салсын. Мәчеттә аерым сундыкка салсын. Ә менә теге урамда торган мохтаҗларга нәфил садака бирәсен, күңелләрен тынычландырасын, теге нәфил садака биреп, гаит көнне гомумән садака бирү саваплы санала. Шуңа күрә нәфил садакаларын бирү ул хәерле инде. Туганнар дигәндә, туганнар арасында кемнәргә тиешле фитр садакасы? Гадәттә фитр бирелми әтиянигә, һәм әтияни балага бирми. Әмма ләкин башка туганнарга инде бирсәм була, балага бирсә дә була, әйме? Әйтик, бер туганнар үзара бирсәләр дә буламы? Бу мәсьәләдә бар шундый фикер, әгәр дәген алар берсен тәэмин итәргә тиеш булмасалар. Бер-берсен. Әйе, чөнки менә мәсәлән берсе ярлы булырга мөмкин, ә берсе бай булырга мөмкин. Менә бу бай кеше ярдәм итәргә тиеш үзенең ярлы туганына. Менә Булай да ярдәм итәргә тиеш. Булай да ярдәм итәргә тиеш. Шуңа күрә андый чиракта бирмәү хәерлерәк. Чөнки син нәфил садакадан аңар булышырга тиешлесен. Ә инде менә үстеңдәге бурычың ул синең. Әйе, менә шушы бурычны онытмаска кирәк. Ә инде менә мәсәлән ераграк туган, мәсәлән 2 туган мисал өчен, аларга инде бирү бернинди дәген шубха юк. Тегендә дәген ярый дип әйтәләр галимнәр. Ләкин барыбер менә бу шубха кала. Туганыңны, иң якын туганыңны шушы мизгелдәгенә якын итәсең дигән сүз була бит. Ә син аны һәр даим якын итәргә тиеш. Әйе, менә ул бик актуаль мәсьәлә, менә чөнки кайбер вакытта туганнар оныталар бер-берсен. Берсен Аллаһ Тәгалә байлык бирә, ә берсе ярлы була. Һәм ул вакытта менә алар бер-берсен ярдәм итәргә тиешлеләр. Тагы фитр садакасы турында әйтәсе калды. Ул бирелә, без әйттек, менә шушы вакыты гаит алдыннан бирсә инде, әйткәнебезчә, хәзерге вакытта менә мохтаҗларны күрә алмаска мөмкин. Шуңа күрә инде ул инде менә бездә әйткәнебезчә, я инде мәчеттә бирелә. Һәм мәчеттә дәген мин гадәттә игълан итәм, менә гаит намазы укыганчы садакагызны бирегез дип. Чөнки Пәйгамбәрбезнең шундый хадисе бар. Биреп бетердегезме дип. Әйе, чөнки кем гаиткә хәтлек бирсә, шул фитр садакасы. Ә кем гаиттан соң бирә, ул гади садака булып китә дигән хадисе дәген бар. Ләкин безнең мәзһәб галимнәре әйтә, ул сине үстеннән төшми ди. Алай-болай оныта калсан дагын, менә фитр садакасын чыгарырга онытсаң да, барыбер синең үстендә кала. Син аны барыбер чыгарырга тиеш, мохтаҗ кешегә тапшырырга тиеш дип әйтәләр. Рамазан аеннан соң да ул синең үстендә кала, син аны тапшырырга тиеш буласың. Шул рәвешле өстеңнән төшә.
Әйе, әгәр дәген тапшырсан, өстеннән төшә. Мәсәлән, мисал өчен кеше дингә яңа килде, динне өйрәнә башлады, хөкемнәрен белде, һәм белде ул мусульман берничә ел фитр садакасын түләмәгән. Ул инде менә шушы еллар эчендәген түләп куя икән, түләп куярга тиешле. Әгәр дә ул мусульман булса, фитр садакаларын ул түләргә тиеш була. Моңарчы түләнмәгән фитр садакаларың синең өстеңдә тора, аларны бирү хәерле һәм синең өстеңнән төшә дигән сүз инде бу. Әйе, безнең мәзһәб галимнәре шулай дип әйтә. Гаеткә килгән кеше, әлбәттә әйттек, без киенеп, чистарынып, пакланып килә дидек. Аннары гаеткә барганда ризык кабып бару хәерле санала. Менә Курбан гаетендә без киресенчә ашамыйча барабыз. Рамазан гаетендә монда инде син күрсәтәсең, мин ураза түгел дип. Менә мин ураза түгел, мин ашап, галимнәр әйтүе буенча, пәйгамбәребезнең хадисләре буенча гает көнне ураза тоту ярамый, ул харам санала. Әгәр дә кеше тота икән, ул гөнаһлы була. Шуңа күрә гает ул бәйрәм көн. Менә шушы бер көн инде ул гает. Ай буе ураза тоттык, хәзер бүген Аллаһның рөхсәте, Аллаһ Тәгалә безгә ураза тотмыйча гает үткәрергә, шатланырга, бәйрәм итәргә мөмкинчелек бирде. Файда нәрсәгә? Туганнар белән аралашырга. Гадәттә менә мусульман дәүләтләрендә ул көнне инде бер-берсе белән туганнарга барышалар, туганнар белән йөрешәләр, хәл әхвалларын белешәләр. Ул инде бер күркәм бер гадәт. Шуңа күрә мусульманнар да безнең менә ял көне булгач, ул көнне бакчага китергә яки каядыр китергә ашыгырга кирәк түгел. Киресенчә гаилә белән булырга, балалар белән булырга, күп шәһәрләрдә һәм авылларда да бәйрәм көнне балаларга төрле чаралар үткәрәләр. Аларны менә шушы чараларга алып барып, гаит бәйрәмнәре үткәрәләр. Шулар белән бергә бәйрәм итсәк, ул хәерле һәм саваплы була. Аннары тагы бер әтиәннәргә киңәш итеп әйтәсем килә, гаит бүләге дигән әйбер. Менә үзебезгә гадәткә кертсәк идек, балаларыбызны шатландырырга. Гаит бүләге. Уйлап куй, фикерләп куй, гаеткә нәрсә бүләк итәсен? Тәм-томнардан булырга мөмкин. Гадәттә, мәсәлән, хәзер кибетләрдә саталар. Уенчыктан булырга мөмкин. Уенчыкта, хәтта гадәттә саталар, мәсәлән, махсус тартмалар. Теге яңа елда бит инде бирәләр бит шуның шикелле, ләкин анда Рамазан гаете дип язылган шундый матур рәвештә тартмалар саталар, шунда тәм-томнар белән тутыралар. Кеше инде шул тартманы сатып алырга мөмкин. Һәм шунда үзе нәрсә тели, зыянсызрак әйберләрне сала, шулай итеп әзерләй. Без инде менә үзебезнең мәчеттә инде ничә ел рәттән тырышабыз балаларга бүләк бирергә инде. Чөнки менә гаеткә киләләр аралар, сәгать 7 булгач инде күбесе киләчәк, Алла бирсә. Һәм шулай ук монда мәхәлләгә, мәчеткә йөргән балаларга инде бүләк бирергә тырышабыз. Яңадан мәчеткә, дингә мәхәббәтне арттыра дип әйтәсем килә. Шуңа күрә әтияни аларны инде шатландырырга тырышсын. Һәм балалар белән генә шикләнмәсәк идек. Без ирләр үзләребезнең хатыннарны истә тотсак, аларга менә гает бүләге бирсәк, хатыннар ирләренә ниндидер бер бүләк бирсәләр. Безнең бит инде ул гомумән татар халкында, мәсәлән, теге гает кыймагы дигән нәрсә, төрле милләт теге гает көнне барыбер нәрсәләр махсус пешерәләр. Шулай бит инде. Хәтта таба исе булса да чыгарга тиеш дип әйтәләр. Гает көнне, чөнки бәйрәм көн. Менә шушы бәйрәм атмосфераны булдырырга тырышырга кирәк. Аны инде менә ничек мөмкинчелегебез бар, шушындый рәвештә, ягъни ал харам гайбергә кермичә, Аллаһ Тәгалә риза булган хәлдә менә матур иттереп, хәләл рәвештә шатлана һәм бәйрәм итә белергә кирәк. Без инде мәсәлән үзебезнең мәчеттә инде плов пешерәбез һәм бәйрәм табыны ясарга өстәл әзерлисең. Урамда дагы андый өстәлләр куеп эшләп була дип әйтәсем килә. Ай буе ураза тотылды. Уразадан чыгу дигәндә без инде бәйрәм итүне генә күз алдында тотмыйбыз. Ураза халәтеннән кеше ничек иттереп чыга һәм бу халәт ничек иттереп кешенең холкында кирип каламы ул, ничектер үзгәрү кертәме? Менә шул хакта да сөйләшәс килгән иде. Әйе, менә бәлки бу мәсьәләдә без Аллаһ насыйп итсә киләсе тапшыруда киңрәк сөйләшербез. Чөнки бу бик мөһим һәм иң мөһим сорауларның берсе, Ракыйб абый. Чөнки менә Рамазан ае ул, әлхәмдүлилләһ, диге гомумән бөтен кеше ураза тота, бөтен кеше гыйбадәт кыла. Җәннәт ишекләре ачык, җәһәннәм ишекләре ябык, шайтаннар бугауга бәйләнгән. Ягъни без бу айда мәдрәсә. Biz bu ayda nefsini terbiyeliybiz. Şunu xatlik rahatlıktaybiz. Yani her kişi şunu xatlik ruhi rahatlık hisen size. Lakin Ramazan bütü bilen bizning yangadan turmuşubuz ikinci türlü başlana. Şeytanlarga beyram açıla. Әйе, алар инде шайтаннар багаудан җибәрелә. Ләкин менә бер әйбергә ихтибар итәсем килә. Бар шайтан коткысы, бар нәфес. Ничек итеп белеп була менә шайтан коткысын һәм нәфесне? Менә кайбер галимнәр әйтәләр, гадәттә шайтан коткысы ул Аллаһны искә алу белән бетә дип әйтәләр. Менә син Аллаһны искә алсаң,
Субханалла, астагфирулла, астагфирулла. Мен ниндидер начар уй килде, астагфирулла дип әйтәсен, ул уй китә. Яки тәһарәт алып намаз укыйсың, ул уй китә. Төрле начар уйлардан котылыр өчен галимнәр киңәш итәләр тәһарәт алып намаз укырга. Ул уй синнән китә, ул уйның әсәре синең күңелеңдә калмый, аның җаваплылыгы, аның сине гаепле итеп сизү тәэсире дә китә дигән сүз миндә. Асылда менә шу уй инде сине шушы гынахка, Ул уйның зыяны, ул уйның зарары синең үстән төшә дигән сүз. әйе, ул уйның зарары синең өстеннән төшә, ул сиңа зыян китерми. Чөнки шайтан шулай ул, бер җиргә сине чакырып карый, әгәр дәген син аңар киртә куйсан, ул сине башка алып китә. Шуңа күрә шайтан бит инде ул гынахка чакыра, гынах кеше кылмаса, инде аны буш әйбер белән үткәрергә мөмкин. Менә сине кесәнне телефонга кертә дигән, буш әйбердә, мәсәлән, син телефонда кеше харам әйбергә керергә мөмкин. Шул ук вакытта бушка вакытын үткәрә торган нәрсәләр карап утырырга мөмкин. Шайтан әгәр дә гынахка сине кертә алмаса, ул сине вакытында әрәм иткәргә мөмкин. Чөнки шул вакытта син файдалы гамәл кылырга мөмкинсең, Коръән укырга мөмкинсең, зикр тәсбих әйтергә мөмкинсең, әмма ләкин ул сине вакытыңны әрәмгә үткәртә. Сизми дә каласың, вакыт үтеп китте, моны кыласы иде дип уйлап калдың, инде вакыт үтте. Шайтан үзенең максатына иреште. Иң мөһиме сине изгелектән ул тыйды. Менә шуңа күрә шайтанның шушы вәсвәсәсеннән без инде үзебезне контрольдә тотырга тиешлебез. Сакларга тиешлебез. Үзебезне сакларга тиешлебез. Нәфес нишли? Нәфес гадәттә бер әйберне тели икән, ул аннан туктамый. Аны зикр итеп кенә туктатып булмый. Ул менә мәсәлән ниндидер харам әйбер тели икән, ул гел теләп тора. Менә без ничек уразада нәфсебезне тыйдык, ярамый ашарга дип. Кояш байганча хәлек без тыелабыз. Менә нәфес белән көрәшү өчен зур көч кирәк. Хәтта кайбер галимнәр менә бармакларын шәмгә куя торган булалар. Хәмәйтә нәфсенә, нәфсем, менә син шушы шәмнең истелегенә түзә алмыйсың. Шушыны утына түзә алмыйсың. Ничек син җәһәннәм утына түзәргә җыенасың дип. Бер апа әйтә, нәфес битен ялкаулана, намаз аннары укырсың әле, кибеткә барып кайтаннары укырсың, вакыты чыкмады бит әле дип, шундый намаз вакыты керә, һәм нәфес, шайтан төрле уйлар килә башлый. Шул вакытта ди нәфсем әйтәм ди. Фулан авыр чагында кемгә мөрәҗәгать итәсең? Бер кемгә барырга, бер кемгә мөрәҗәгать итәргә мөмкинчелегең калмаганда кемгә мөрәҗәгать итәсең? Аллаһка түгелме? Аллаһка бит ник син авыр санасын хәзер шушы намазыңны укырга? Ник син хәзер тормыйсың намазга? Ник намазыңны хәзер укып куймыйсың? Шулай итеп әйтәм дә ди, миңа да җиңел булып китә һәм намаз укыйм дип әйтә. Җәһәннәмнең уты гади мондагы бу дөньядагы уттан ни кадәрлек эшле икәнлеген белергә кирәк. Аны чагыштыру китерәләр бит алимнәр әйтәләр. Әйе, пәйгамбәрбез әйтте 69 тапкырга көчлерәк. Ягъни 70-тән берлеше дип әйтте. Бу дөнья уты 70-тән берлеше җәһәннәм утын белән чагыштырганда. Шуңа күрә бу инде әлбәттә гади мисал. Менә элекке кешеләр алар үзләрен шулай тәрбияләгәннәр. Чөнки нәфесне тыйып калырга кирәк. Нәфескә киртә куярга кирәк. Аның белән көрәшергә кирәк. Кай вакытта бәлки ярдәм итәргә мөмкин, үзеңгә берәр сүз бирү. Менә сүз бирү дигән сүз нәрсәне аңлата? Менә кайбер галимнәр әйтә, гайбәт сөйләсәм, садака бирә башлаган дип әйтә. Менә бер гайбәт әйтәм икән, 1 динар акча бирәм ди. Аннан акчаны жәлләп, гайбәт сөйләүдән туктадым ди. Ягъни бу үзенә менә инде тәрбияви усул куллана, үзен тәрбияли. Менә син шулай эшлисең икән, сиңа менә җәза шушындай. Шулай итеп үзенә җәза бирә. Мин тәкъдим итер идем, менә мәсәлән, кеше ул җәза ничек? Әгәр дәген иртәнге намазга мәсәлән йоклап кала икән, ул көн урта тотсын. Йоклап калса, мисал өчен, Ашамасын. бер көн урта тотырга үзенә сүз бирә мәсәлән. Икенче көнне урта тота мәсәлән. Шушы моменттан башлап түгел. Ул моменттан түгел, икенче көнне мәсәлән урта тотырга мөмкин. Чөнки ул көнне сахар ашамаска мөмкин, авыр булырга мөмкин инде. Мәсәлән, урта тота. Яки берәр төрле нәфсе аны ниндидер гынахка нитә тарта. Мәсәлән, булырга мөмкин телефоннан яки компьютердан бозык кинолар карарга мөмкин кайбер кешеләр. Төрлечә булырга мөмкин. Ниндидер нәфсе нәрсәгәдер тартыла, ниндидер гынах гамәлгә тартыла. Менә шуны белә ул. Һәм үзенә әйтә, әгәр дә хәзер син шулай эшләсәң, мәсәлән, аның өчен авыр урза тотырга. Нәфил урза тотырга авыр мисал өчен. 3 көн рәттән урза тотасың дип әйтә. Үзенә сүз бирде. Алай-булай кирип китсәң, шул харамга кирсәң, сиңа менә шушы җәза. Инде хәзер нәфсе моның ниндидер гынахка теләгәндә исенә төшә. Хәзер мин моны эшләсәм, минем бит шушы гыйбрәтне башкарга кирәк. Нәзер әйтеп куелган. Әйе, нәзер әйтеп куелган. Шулай иттереп, ул инде туктап кала. Менә шушы нәфсе инде аның басыла. Чөнки белә, хәзер нәзерне үтәргә кирәк.
Нәзерне үтәмеш ярамый. Монда инде әлбәттә чамалап кирәк. Кеше үзенә йөкләй алмаган әйберне йөкләргә тиеш түгел. Ләкин бу кайбер галимнәрнең тәрбияви усулы. Кеше үзен шушылай иттереп нәфсен тәрбияли. Гөнаһлардан тыйып кала. Рамазан ае беткәч, без Рамазан аенда тәрбияләргә өйрәндек. Нәфсебезне барбыр Аллаһның рәхмәте белән без мәҗбүри рәвештә ураза тоттык, нәфсебезне мәҗбүри рәвештә тәрбияләдек. Шулай булгач, Рамазан беткәннән соң да без инде шушы нәфсебез белән эшләүне дәвам итәргә тиешлебез. Үзебезнең гөнаһларыбыздан шикләнергә, аларны тыярга һәм фақат изге гамәлләргә омтылырга тырышырга тиеш булабыз. Аллаһ субханаһу ва тәгалә менә шушы Рамазанның көннәрендә безнең кылган гамәлләребезне кабуллардан кылсын, тоткан уразаларыбызны кабул итсен һәм инде яңадан менә шушы ахыргы иң бәрәкәтле, иң кадерле кичәләрне дәген гыйбадәттә үткәрергә насыйп әйләсен һәм безнең өчен Рамазан айлары ахыргы Рамазаннар булмаса иде. Аллаһ Тәгалә яңадан исән сау килеш, иминлек хәлендә, сәламәт килеш калган гомеребездә күп Рамазаннарны каршы алырга насыйп итсә иде. Һәм бездән дуга үмет итеп яткан, вафат булган әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, якыннарыбызның, туганнарыбызның Аллаһ Тәгалә гөнаһларын гафу кылып, каберләрен нурлы кылып, кыямәткә хәтлек ниъмәттә ятырга насыйп итсен, кыямәт көндә урыннарын җәннәттә кылса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә менә шушылай итеп бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратып, бер-беребезне кичереп, матур иттереп бәйрәмнәрне дәген каршы алырга насыйп итсен.